Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Адреслы ярдәмнең яңа форматы. Без үзебез менә районнарга чыгабыз. Татарстан буйлап сәяхәткә чыккан гаилә автобусы Түбән Камада тукталды. Уртак тырышлык белән Түбән Камадан Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренә тагын бер гуманитар ярдәм партиясе китте. Мошенниклардан яңа хәйлә. Кара мәкерләр үзләрен торак-коммуналь хезмәтләр белән бәйле компания белгечләре дип таныштыралар. Юрий Гагаринның гамәлгә очуына 65 ел. Түбән Камада космонавтика көнен билгеләп үттеләр. Тормышка 10 000 адым. Ел сайын киләбез безнең монда шул хәтле ошый. Бүген погодадан тик әйбәтләнеп киттем. Спорт сөючеләр бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышланган акцияга кушылдылар. Әти-әниләр белән ничек уртак тел табарга, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту алымнары. Гаилә автобусы гореф-гадәтләр юлга проекты белгечләре Түбән Камага килде. Юрист, психолог, социаль хезмәткәрләр шәһәрдәшләрнең сорауларына җавап биреп, үз киңәшләрен бирделәр. Проект республика рәисе гранты ярдәме белән тормышка ашырыла. Аның максаты Татарстан гаиләләренә ярдәм күрсәтү. Аллах ризалыгы өчен. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе гаилә кыйммәтләре турында сөйли. Ир белән хатын, балалар һәм әти-әниләр арасындагы мөнәсәбәт тә хезмәт ди Салих хәзрәт Ибраһимов. Безнең шәһәргә гаилә автобусы гореф-гадәтләр юлга проекты белгечләре килде. Максатлары яшь һәм озак яшәүче парларга комплекслы ярдәм күрсәтү. Бу проектның төп максаты беренчедән районнарга килеп гаиләләргә консультацияләр ярдәм күрсәтү. Чөнки проект кысаларында безнең команда составында профессионал белгечләр эшли, психологлар, юристлар, психолог-педагоглар, акушер-гинекологлар, репродуктологлар. Инде белгәнегезчә районда яки авылда яшәүче гаиләләр барысы да башкалага килеп белгечләргә консультацияга керә алмый, аларның вакытлары да юк, мөмкинлекләре дә. Кай вакыт шуңа күрә без үзебез менә шулай районнарга чыгабыз. Очрашуга 50дән артык кеше килде. 34 гаилә шәхси консультациягә язылды. Юрист, психолог, социаль хезмәткәрләр шәһәрдәшләрнең сорауларына җавап биреп, үз киңәшләрен бирде. Консультациялар алар аерым бүлмәләрдә оештырыла. Гаиләләр чиратта тормый, алар алдан язылалар вакыт буенча һәм шушы вакытка гына киләләр. Консультацияларга язылыр өчен без шәһәргә яки районга килер алдан анонс бирәбез. Социаль челтәрләр аша, мәгълүмат чаралары аша һәм хакимият ярдәм күрсәтә. Проект республика рәисе гранты ярдәме белән тормышка ашырыла. Гаилә автобусы Татарстанның 5 шәһәрендә булачак. Чистай, Яшелүзән, Түбән Кама, Алабуга, Әлмәт. Программаның дәвамы буларак гаилә старта марафон бәйгесе үткәреләчәк. Анда һәр районнан кимендә 5 гаилә катнашачак дип көтелә. Альбина Вәлиева, Гөлназ Жаббарова, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Камадан Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренә чираттагы гуманитар ярдәм партиясе китте. Посылкаларда беренчел кирәк-ярак әйберләре, азык-төлек продуктлары, медикаментлар, төзелеш материаллары. Барысы да Татарстанның шәфлеккә алынган шәһәрләрендә яшәүчеләр һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларның теләк тәкъдимнәре белән җыелган. Зур ярдәмне Бердәм Россия партиясе күрсәткән. Битараф булмаган шәһәрдәшләрнең дә өлеше бехисап дип билгеләп үтте игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары. Түбән Камада әлеге эш җайга салынган гуманитар ярдәм җыю пункты Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан. Түбән Камада мошенниклыкның яңа түрі ачыкланган. Кара мәкерләр шылтыратып, үзләрен торак-коммуналь хезмәтләр белән бәйле компания хезмәткәрләре дип таныштыралар. Һәм озак вакытка салкын суның сүндерелүе турында хәбәр итәләр. Янәсе подъездларда өстәмә җиһазлар, бойлерлар урнаштырачаклар. Моның өчен SMS код сорыйлар. Идарәче компаниядә кисәтәләр. Бу мәгълүмат мошенниклыкның схемасы. Торак-коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре телефон аша парольләр сорамый. Анда яшәүчеләргә саклык чараларын
үтәргә, кодларны атамаска, сылтамалар буенча күчмәскә һәм билгесез затлар үтенече буенча кушымталар куймаска киңәш итәләр. Әгәр шалтыратуның дөрестлегенә шик туа икән, кичекмәстән әңгәмәне туктатырга һәм мөстәкыйль рәвештә идарәче компания белән элемтәгә керергә кирәк. Түбән Камада космонавтика көнен билгеләп үттеләр. Быел юбилей дата. Юрий Гагаринның Восток-1 карабында ачык космоска беренче тапкыр очуына 65 ел тула. Ганисов Юлин исемендәге кадетлар корпусында тәрбияләнүчеләр тагын бер тарихи вакыйганы искә алдылар. Гагарин очышына бер ай алдан космик корабльнең макеты очып Татарстанның Зәй районының Иске Тәкмәк авылы янына төшкән. Аның эчендә Чернушка исемле эт булган. Бүген кадетлар кәгазьдән ясалган ракеталарны күккә очырдылар. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез безнең чыгарылышлар НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. 200 меңгә якын Түбән Камалы тормышка таба 10 мең адым ясады. Спорт сөючеләр бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышланган акцияга кушылдылар. Чараны үткәрү өчен төп мәйданчык буларак гаилә паркы сайланды. Катнашучылар өчен бай эчтәлекле программа әзерләнде. ВИЧ һәм С гепатитына экспресс-тест ясаудан алып, сау һавада күнегүләр башкаруга кадәр. Тулырак алдагы материалда. Старт алдыннан Түбән Камалар буыннарын яздыра. Дәвалау физик культурасы укытучысы Лариса Архипова күнегүләр күрсәтә. Спорт сөючеләр кабатлый. Җырлы биюле зарядка 200-гә якын кешене берләштерә. Араларында яшьләр дә, өлкәннәр дә бар. Иң алдынгылар рәтендә Тәгъзимә Садыйкова. Ел сайын киләбез безнең монда шулхатлы шой. Бүген погодадан тик әйбәтләнеп киттем, Аллага шөкер. Хәзер бөтен пенсионерларыбыз ябыз, беренче китәбез дидән. Менә бик ошый шушы мероприятие. 10 мең адым бит инде ул еме. Сәламәтлек өчен менә мин бүген өйдән чыкканда начаррак хәлем. Хәзер минем әйбәтләнеп китте, бөтен кешене күргәч менә җигрәбез, Алла бирсә биргән булса. Медицина хезмәткәрләре катнашучыларның кан басымын үлчәгәч, алар юлга кузгалды. Он мең адым акциясе Түбән Камада елга 2 мәртәбә үткәрелә. Ул бөтен дөнья сәламәтлек көненә багышлана. Бүген безнең монда флюорография машинасы тора. 15 яшь һәм өлкән кешеләр үзенең результатын белә ала. Шулай Казаннан тестмобиль чакырдык. Кайда һәр кеше үзенең ВИЧ статусын определить итә ала, гепатит С результатын шулай результаты белән таныша ала. Безгә бик яхшы булышлар бүген управление спорта, управление культуры, мероприятия оештыруга Центром общественного здоровья и медицинской профилактики. Бүген безгә волонтерлар движение первых һәм медицинской колледжы булышалар. Табиблар белдерүенчә, җәяү йөрү иң гади һәм нәтиҗәле чара. Ул йөрәк эшчәнлеген яхшырта, начар холестеринны киметә, кан басымын көйли. Әлеге акциянең максаты да төрле яшьтәге шәһәрдәшләрнең сәламәтлеген ныгыту. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, НТР яңалыклары. Түбән Камада Габдулла Тукай айлыгы дәвам итә. Бөек шагыйрьнең тууына 140 ел тулу уңаеннан Үзәк китапханәдә Кырлай маҗаралары исемле театралаштырылган тамаша тәкъдим ителде. Төп рольләрне Сухра авыл җирлеге башлыгы Ришат Галимов һәм авыл активистлары башкарды. Җыр бию, уен көлке һәм шаярулар белән үрелеп барган әлеге тамаша күңелле һәм җылы мөхиттә үтте дип билгеләп үтте чарага килүчеләр. Апрель аенда Үзәк китапханәдә очрашу кичәләре тыгыз график белән төзелгән. Афишаларны рәсми төркемдә күзәтеп барыгыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.